Сәлем достар, бүгін бізде қонақта Рәсул Хазрет Әл-Асқар университетінің выпускнигі. Яғни ол Египетте білім алған, дин бойынша бик яқшы білімлі хазреттеріміздің бірі. Һәм бүгін біз никах турасында сөз алып барасақ, оған неме ол никах һәм неме үшін керек ол? Алхамдулилlah ва салату ала расулилlah ма баъд. Никах пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям никах суннати, никах менің сүннәтім. Яғни пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям эшләгән гамәле һәм дә оның юлы. Һәм дә пайғамбарымыз хадисның дәвамында әйтә, кемдә кем минем сүннәтемне калдыра, ул бездән түгел. Ягъни мусламаннардан түгел. Аллаһ Тәгаләнең хикмәте кешеләр никахка ихтияҗ табиғатына һалган кеше ризыкка мохтаҗ булган кебек, шулай ук никахка мохтаҗ инде. Ушундай дигәндәр ир менән хатын арасында булган мөнәсәбәтләр, унда булган шәһвәтләр нәмәләр, уларны туйдыру кешенең табиғатында бар, уларны туйдыру кирәк. Тик уны туйдыру өчен шәригатыбыз, динебез бер генә хәләл юлын күрсәтә, ул никах аша. Әмма кылганса күрә бүгенге көндә теге гражданский брак дигән сүз бар бит инде. Ягъни бер-берсе үзебезне беләй, яхшырак беләйек дип көтәләр бит инде яшьтә, там беренче ел характерларыбызны беләйек дип, шуңа гына никах эшләр. Бу гомумән рөхсәт ителмәй бит инде. Әлбәттә, ул рөхсәт түгел, ул гөнаһлардан береһе зина. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям зина таралган җирдә үлем тарала. Ягъни зина аркасында, ушундай еңел мөнәсәбәтләр аркасында ир менән хатын ундай мөнәсәбәткә керә, ләкин береһе алдында бернидә дә җаваплылык алмый. Шуның нәтиҗәсендә атаһына, әсәһенә кәрәкмәгән балалар бәлки булуы мөмкин. Я уны калдырып китәләр, ташлап китәләр ятимдәр. Я аборт яһайлар. Ул шулай ук инде бу аякты дөнья күрмәгән баланы үлтерү. Ул хатта хайвандар уныга бармый инде балаларын нинди генә бу хайван булман, ут балаһын ярата нимәштәй, кеше ундай адымга бара. Шуның өчен дә ул кешелекте, ундай мөнәсәбәтләр кешенең сагара. Кылганса күрә бүгенге көндә безнең илебездә гомумән дөньяда бу нык таралган иң куркыныч әйберләрдән бере, шуңа күрә без унан ерак торырга тиешбез. Менә ошонда хорау биреп китәм. Әмма менә кеше соң зина кылган бит инде, ул адак билим килгән, то что зина ул гына белән ничек шуннан тазартынырга. Әлбәттә, тегенедән белмәенсә эшләгән. Бунда безнең дә тегене бар бит инде, гаип бар. Без кешеләргә әйтеп җиткермәйбез. Ата-әсәләр тәрбияләп җиткермәй, имамдар һөйләп бетермәй, һәм дә башка тегенедәр җәмгыятьтә ушул гылымдар җитмәгәнгә, шул кем уны белә, уның өчен гаипле, җаваплы булып тора бит инде. Нидер инде яшьтәр әгәр дә ундай мәгълүматлар килеп җитмәгән, шундай мөнәсәбәтләрдә йөрмәләр, әлбәттә ул тәүбә кылырга тиештәр. Ул гамәлдән туктап, уныга бер касан да кире кайтмайды дигән вагъда биреп, Аллаһ Тәгаләгә ысын күңелдән үкенеп, истигъфар кылып тәүбә кылырга тиештәр. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә гөнаһларны гафу итүсе. Менә тимәк, мәсәлән, кыз кеше менә бер һорау исламда язылган, ул үзе намаз укымай, ябылмай, әмма теге шуны мәгълүмат иткән, ул хәзер кияүдә балаһы бар. Хәзер мин ничек гафу итәм? То есть ул намаз укганда түгел, гомумән ошо урында гына утырып, өстәл алдында тетемде, Аллаһ Тәгаләнән ошо гына дуа кылып кына әйтә аламы, һорай аламы ихлас күңелдән. Или уның үзенчә ниндидер дуалар бармы, сүрә бармы? Юк, буны әлбәттә тәүбә шартларын әйтеп киттем бит инде. Тәүбә шартлары ул кешенең гунаһ икәнен аңлау, шул эшләгән өчен аннан һуң нык итеп үкенү, Аллаһ Тәгаләгә вагъда бирү, уны бүтән бер касан да эшләмәй, һәм дә ихлас күңелдән шул тәүбә кылып, истигъфар кылып, ягъни Аллаһ Тәгалә мине гафу ит дип, ихлас күңелдән шул истигъфар дәвамлы вакыт истигъфарда булу инде. Башка дигәндер ул кеше менән тегене Аллаһ Тәгалә арасында булган мөмкиндә. Мөнәсәбәт башка нидәргә шартлары юк. Аңлашылды. Һәм менә никах ул гомумән һәр кешенең гомерендәге иң якты, иң матур мәлләрдән бере. Кызның ата-әсәһе үзенең фатихан бирергә тиешме? Әллә мәсәлән кыз мәсәлән ирне ярата ди, әмма хатынның бәлки ата-әсәһе каршылы. Менә ошо вакытта ничегрәк хәл ителә? Әлбәттә, ата-әсәнең фатиха ул кәрәкле нәмә гаиләлә, чөнки ул бәрәкәт бирә. Әгәр дә ата-әсә каршы икән, ул яшьтәрнең тормышы бәрәкәтһез, котһыз була бит инде. Монда ничек кенә булһа, инде ир егет кызын атаһын канәгатьләндереп, ышандырып,
әйтергә тиеш, мин бына һезнең кызыгызга лайыклы, мин уны матур итеп карайм, матур итеп тәрбияләйм, бөтен яктан тәэмин итәм, шулай итеп ышандырып, атаһының, то есть вали дип әйтәбез бит, рөхсәтен алырга тиеш. Аңлашылды. Мәсәлән, катын кешенең атаһы юк икән. Мына ошол саклы. Шариғатыбызда катын-кыз һәр вакыт хаклар астында тора. Әгәр дә атаһы юк икән, ир тугандарыннан иң якын туганы уны карай. Я агаһы, я русча әйтәбез инде, дядя инде, ниндәй иң якын кан затынан тугандары бар, шул ир уның өчен яуаплы. Катын кыялга сыккан сатиктен ул вали булып тора уның. То есть уның өчен яуаплы. Бuna как раз таки никахта бит инде ушул яуаплылыкты ир кеше, егет кеше үденә ала. Атаһынан. Ни өчен ул вали кирәк дип әйтә бит инде? Чөнки ушул яуаплылыкты катында хаклау, уны карау үденә ала. Шуңа күрә бunda катын бер касанда валиһе, ягъни уны караусыз калырга тиеш түгел. Мәсәлән, мына бабай ла, агайлары ла юк икән, әсәһе бит гомер буе тәрбияләп үстергән. Ну, теге безнең заманда шундый вакытлар да бар бит күп. Шул вакытта мәсәлән, әсәһе ошо вали һымак булып тора аламы, юкмы? Юк, ул вакытта әсәһе вали булып тормай, чөнки бunda ир кеше булу шарт, әгәр дә юк икән вали, ул шарт төшеп кала. Әсәйдән рөхсәтен алалар, фатиханы алалар. Вали кебек түгел инде. Ул хәзрәткә күчмәме? Инде дә вакытта бар, хәзрәт әйтә, мин үзем свидетель булам, ничек тә шул вакыт. Хәзрәт бunda тегнидер, әгәр дә хәзрәт кеше сын барлыкта бу гаиләне матур итеп белә, вис тегнидер инде һәр вакыт ушул гаилә уның алдында мәсәлән укыд, усты нимәштәне, унда бәлки дәресләргә йөрүне тәрбияләнде, вакытта ул яуаплылыкты үзенә ала. Аңлашылды. Шулай свидетельдер должны быть инде, булырга тиештер. Шаһиттар ул тегени, шулай никах шартларының бере. Егет ягыннан да 2 кеше, катын ягыннан да 2 кешеме? Юк, ул түгел. Шаһиттар ни өчен кирәк дип әйтәбез? Никах ул яшерен ниндәйдер мөнәсәбәттәр түгел инде. Ир менән катын никахка керә, үзләренең мөнәсәбәтләр турында игълан итәләр, бөтенләй. Чөнки яшерен кирип йөрәһәләр, ул зина дип әйтәбез инде. Бunda именно вис шартлар үтәлде, яуаплылык үзләренә алдылар инде. Шуның өчен дә бunda шаһиттар булу мутлак. Иң кемендә шариаттың шартлары ул 2 ир мусулман шаһид булырга тиеш. Анда кыз ягыннан, ир ягыннан айырма юк, ләкин алар 2 ир һәм 2 мусулман. Әгәр дә 2 ир булмаһа, bir ир, 2 катын шаһиттар булып тора. Ләкин мусулман булулары шарт. Аңлашылды. Шулай никахтың иң тагы зур шартларының бире ул махр бит инде. Мына шул хорага кызлардан да күп килеп туалар инде, егетләрдән дә махр ничек хайлана, кем уны әйтә, ягъни иле ир үзе теләп бирәме һәм ничек һәм торга тиеш ул махрның хакы. Махр ул кыз кешенең хакы, то есть право дип әйтәбез инде русча. Шуның өчен дә нимә теләй, күпме теләй, шуны һорай ала. Ир егет ушул махрды тегенидә никахка тиклем һөйләшеп, килешеп, вали менән валига мәсәлән әйтә, тегенидә нитендә атаһынамы, агаһынамы, ушул нидәрдә кыздың таләпләрен җиткерә. Минимальный, ну нисан була ул. Хәле килсә. Ханафи мазхабында ул көмеш менән куелган 10 дирхам, ягъни якынса безнең ниткәндә инде күсергәндә 31 грамм көмеш. Шуның хакынан да кем булырга тиеш дип әйтәләр. Ләкин ул тегне инде иң бәләкәсе иң ни булган махр. Булай тегнедән казый мәсәлән я вали казый ул тегне бит инде кем өйләндерә ушул тегнедән я вали кыздың атаһы я ни бит инде полномочный представитель ул да әйтә мәсәлән уның тегне гаиләһе ниндәй статуста, ниндәй тегенедер яшиләр, шул махр мисл дигән нәмәкәй бар. То есть примерно кыздың тегне социальное положениега билдәләнеп, ул махр назначаться итәлә. Араб илләрендә күп тапкыр шул ни квартира һорайдар тегенде, машиналар һорайдар. Шуңа күрә кызганса күрә күптәр өйләнә алмай йөри диләр. Ул тегне без әйтәбез, кыз кешенең хакы ул. Ләкин бuna нидән гарәп илләрендә шундай зур махрлар куеп, шундай проблема бар. Никахты, мәсәлән, без бит инде һәр вакыт Мәскәү йөреп укытабыз бит инде, мулла укый.
Уны мотлак мулла укырга тиешме? Мәсәлән, балага исем кушканда атай кеше үзе куша ала бит инде балаһына исемде. Уны кушарга тиештер дә инде ул. Мына никах вакытында ул никахтың ошо мулла свидетель һәм булып тора бит инде ул нисектер иде. Бу осракта нисек? Бүгінгі күнде біздің тігіне етінде мұсылман үстінде болған бұрыстарды біз ямағат имамдарға, муллаларға yüklеттілік қойды. Хин құрбан саларға тиешін, хин балама исім қошырға тиешін, хин шул никах укырга тиеш һәм дә башка нәмәләр итә. Шулай ук безнең өйгә килеп Коръән укырга тиеш, аят укырга тиеш. Хәтта һәр кеше үзенең өендә үзе Коръән укырга тиеш. Ул имамдың вазифаһы түгел, имам ул кем? Ул алда торусы. Ямагатта, теге мәсҗидтә, теге сафта алда торып, намаз алып барусы. Уның вазифаһы намаз алып бару, кешеләргә динде өйрәтү, дәресләр алып бару мәштәб итендә. Халыкта әгәр кенә тегеләр шундай теге нәмәләр итендә әйләндерде итендә понятиялар әйтәләр. Ләкин әлбәттә һәрбер кешенең үзенең бурсы Коръән үзе укырга тиеш. Ул итендә Аллаһ Тәгалә белән бәйләнеше, намазында укырга үзе тиеш. Балаһы туга әлбәттә атайдың ни бурсы ул. Матур итеп исем һайдап исем кушырга итендә. Шулай ук никахта имам дигән шарт юк. Имам үткәрергә, мулла үткәрергә тиеш түгел. Ундай шарт юк. Ләкин без ни өчен мәсҗидләргә баралар, имамдарды сакырталар? Чөнки ушу никахтың шарттарын, никахтың тәниләрен biz тугынса үтәләһен, аңлатуһын, әдрәк вагыз сөйләһен, яшьләргә насихат бирһен өчен шулай итеп имамдарды сакыралар, улар шәһид булып торалар инде ошо. Гомумән хәзрәт булмаганда кем нисегрәк никах алып барусы кем була? Вали итендә ул кызның атаһы. Кызның атаһы. Ул чөнки кызын бирә итендә. Шуңа күрә ул төнитә. Буны аңлата нимешләй, васиятын әйтә кияүнә. Буны кызымды шулай үстердем, шулай тәрбияләнем. Ул нәмәләрдә һиңа тапшырам, һиңа шулай васият бирәм, шулай кызымды нидән харамдан тый, мәсәлән, Аллаһтан кушуларын үтәргә нит, инде башка ошны нәмәләрдә аңлата инде. Ошонда һәм тактан һуң битендә теге гомумән ЗАГСтан һуң иле мына балдак кияләр итендә. Ул гомумән сөннәт ундай бармы или балдак кимәһәлә буламы? Шул киһәм, мәсәлән, алтын ярамай бит инде ирдәргә, көмеш кигән. Шул вакытта нисек гомумән? Ул безнең горыф, без аңларга тиеш бит инде. Ул диндә ундай нәмә юк инде. Балдак кою нимәштә бездәге булган горыф. Әгәр дә ир кеше балдакты нидән көмештән кийһә, уның бер ниндәй дә зарары юк, то есть ул рөхсәт ителгән. Ләкин алтын ирдәргә мутлак харам, ярамый инде иргә. Катын кызларга алтын варын бирдәргә стәр бит инде. Вар бидәнә уны менә. Шуңа күрә катын кыз кыя алтын эшләй. Шулай ирдәргә шолк ярамай бит инде. Шолк ярамай бит уны харам. Бunda тигни уподобление булмаган, то есть ирдәр катындарга охшап биләнеп, ушул шолкны йомшак, нык йомшак булгас, тәнде ниткән русса итеп, нежный итеп, тәне булмаган ир кеше көчле булган тиешен. Һәм гомумән никах ул үзенсә туй бит инде ул, гомумән туй һәм эшләнгән бит инде. Бурын бит инде бер көндә эшләнгән, бүгенге көндә Аллага шөкер күптәр шуңа кайта башлаганнар. Исәнсәк никах укыйлар да, уже көндез үзебезнең юлга буенча туй ягайлар инде. Гомумән ул туй ул безнең нидә генә бар инде, то есть байрам итү, мәсәлән, никахтан соң или мәсәлән, гарәп илләрендә или ислам динендә шундай әгәр бармы мына никахтан соң кешеләр утырышып, ашарга тиеш, ничектер? Юк, ул булган гадәт бүтән халыкларда бар, хәтта Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вакытында булган нәмә сахабалар, мухаҗирлар бит инде Мәккәдән Мәдинәгә күчкәннәр, ушында бер күчкән ир бер катынга өйләнә, Мәдинәдә яшәгән катынга. Һәм тегене ушундай байрам оештырмай гына шуңа тегене никах үткәреп җибәрә. Пәйгамбәр Мөхәммәд шунда тегене танкыйтлый инде. Әйтә, ни өчен байрам оештырманы? Мәдинәдә яшәүсен халыктың гадәте, горефтары, улар туйды тегене тавыш менән тегене байрам итеп үткәрәләр. Шуңа күрә ул тегенедән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзе монда булган гореф гадәтләрдә тегене итеп исбатлар, әгәр дә улар дингә каршы түгел икән, уларда тегене әйтә инде. Хуклай. Ярар, зур рәхмәт. Достар, әгәр дә һезнең ниндәйдер һорауларыгыз калса, әллә гомумән икенче ислам дине буенча һорауларыгыз бар икән, комментарийлар языгыз, үзегезнең фикерләрегезне языгыз һәм дусларыгызга җибәрегез. Ассаламу алейкум.